Кызык сезгә яшь балалар кышкы кичтә, жылы өйдә утырасыз якын мичкә. Утырасыз рәхәтләнеп, тезелешеп. Шатлык сезгә, уңайсызлык килми һич тә. Һич кайсыгыз таныш түгел хәсрәт берлә. Утыргансыз матур гына рәт-рәт берлә. Кышкы кичнең озынлыгын сизмисез дә. Әнкәгезнең сөйләгәне әкият берлә. Тышта иссен ачы җилләр, туссын карылар, өй түбәсе саламнарын килсен тар-мар. Суыклыктан очар кошлар очалмасын. Сезнең урын җылы, әйбәт, ни кайгы бар. Мондый кышкы кичтә сагыныр урыннары аларның юк. Өши бите, борыннары, үлми калса яхшы алар салкынлыктан, кайберсенең шуннан була үлемнәре. Очрый калса сезгә шундый ярлылар, яшьле күзле моңланганнар вә зарлылар. Яшь балалар, аларны сез яратыгыз. Җылы сүзләр әйтеп, сөеп юатыгыз.